Бүген ышандырганча тапшыруны берничә өлешкә бүлдек. Хәзер экраннар алдына Иске Мастяк авылында яшәүче Гөлнара Илзаровна Алиеваны чакырып алабыз. Чөнки бүген ул үзенең матур 10 яшьлек туган көнен каршы ала. Аны бу матур бәйрәме белән әнисе Галия Дәүләтшевна, әтисе Илзар Гаязович котлыйлар. Бу теләкләргә шулай ук әби бабасы да кушыла. Бүген безнең яраткан кызыбыз, Гөлнарабыз 10 яшьлек матур юбилеен каршылый. 10 яшь ул, балам, әле бала чакның нәкъ уртасы гына. Тик син хәзер улыгая төштең. Мәктәптә матур итеп укып киләсең. Син тормышка да башкачарак карыйсың. Гел безгә, якыннарыңа ярдәм итәргә тырышасың. Гөлнарабыз бик тыйнак бала. Ул әкрен генә уйлап кына сөйләшә. Бар адымын үлчәп ясый. Кай чакта артык җитди булып та китә. Балабыз, без сиңа матур туган көнеңдә бары бәхетләр телибез. Безне шулай шатландырып, тормышыбызга ямь истәп, көндә бәхет чәчеп яшә. Кызыбызга 10 яшь тулды. Юбилей килде өйгә. Тормышында бәхет булып, балабыз туды безгә. Көн сайын анарга карап, шатланып туя алмыйбыз. Синнән башка бер минут та Гөлнарам тора алмыйбыз. Язгы кояш сыман назлы, яңгыр сыман бик җылы, тавышларың чишмә сыман бик ягымлы һәм татлы. Телибез бәйрәм көнендә күтәренке кәефләр, фәрештәләр саклап йөртсен, уңсын синең бар эшләр. Шул форсаттан файдаланып, үткән туган көннәре белән Яңа Кулатка авылында яшәп килүче яраткан сеңелебез Яфарова Ландыш Рушановнаны да чын күңелдән котлыйсыбыз килә. Кадерле сеңелебез, синең дә әле бала чагыңның бик матур вакыты. Яраткан әти-әниеңне шатландырып, безгә, якыннарыңа, әби-бабаларыңа чын йөрәктән өзелеп яраткан аның бала булып матур яшә. Укуында уңышлар, һәр барыр юлында сиңа гел шатлыклар гына насыйп итсен. Бер кайчан бер дошманнарга юлыкма. Кадерле Гөлнара Илзаровна һәм Ландыш Рушановна, чын күңелдән без дә сезне бу матур туган көннәрегез, кечкенә юбилеегыз белән котлыйбыз. Һәм бүләккә якыннарыгыз сайлаган җырны юллыйбыз. Sabine yetkən qızda buldum indi balam. Tik күңелең hamam şul sabıyday, saf һәм яқты булып кала алган. Алгансың үзеңә яздардың наздарын, алтын көз ишеткән хисләрдің байлыгын. Бөгелмә елдәргә кыш һипһә карларын, яныңда һәр вакыт мин хаклап барырмын. Кызыкаем, кызгынам, акыллы лаугым, одан тигез һәм акылын үтәсә гомер юлым. Бәхет шатлыктарга тулын үтәсә гомер юлым. Кызыкаем, кызгынам, акыллы лаугым, мөхәббәтле барлы булын үтәсә гомер юлым. Бәхет шатлыктарга тулын үтәсә гомер юлым. Иң бәхетле әсә иттең мине, ак нурларга төрдең дөньямды. Теләгемдең изгеләре һиңә, кабул итһен Ходай догамды. Алгансың үзеңә яздардың
gözlerin Aldın göz işitken hislerдің байлығын Бөгілмәйілдерге қыш ипәк варларын Yanыңda her vakit min haklap barırman Kızıkayım, kızgınam Akıllı lavım Odun tigir hem akılın Ötesek ömür yolum Бәхет шатлықтарға толын Ötesek ömür yolum Kızıkayım, kızgınam Akıllı lavım Muhabbetli barlı bulun Ötesek ömür yolum Бәхет шатлықтарға толын Ötesek ömür yolum Ötesek ömür yolum Матур туган көне, кечкенә юбилее белән Зирекли авылыннан бер туган апасы Гелия, җизнәсе Ринат, сеңле Эльвиночка һәм кода-кодагылары да ихластан котлыйлар. Бер туган сеңлемә бүген 10 яшь тула. Арабыз артык зур булганга, Гөлнараны мин үзем үстергән сыман булдым. Шуңа күрә ул миңа бик кадерле кеше. Мин аның кәефе юк чагында, киресенчә, шатлыклы мизгелләрендә күзләреннән укый алам. Газиз сеңелем, син әкренләп инде үсеп киләсең. Көннән-көн синең гүзәллегең арта бара, күзләребез тимәсен. Синең бар сыйфатларың матур, холкың күркәм. Гел шулай безгә якын, кардәш булып яшәргә алда да туры килсен. Апа сеңел булу ул зур бәхет. Син моны үсә төшкәч аңларсың. Әлегә гүзәл балачагыңнан ям, тәм табып, ләззәтләнеп, яшә дә яшә әле. Сеңелем бәйрәм каршылый, мин дә шуңа шатланам. Аңа 10 яшь тула диеп, кош сыман канатланам. Гөлнарама Ходай биргән матурлык, сөйкемлелек, бирсен иде бар эшендә, бары тик җиңеллелек. Фәрештәләр сине саклап, юлларында йөртсен, авырлыкларны югалтып, борчуларны юк итсен. Кадерле Гөлнарочка, апагыз Гөлия, җизнәгез Ринат, сеңелегез Эльвиночка һәм кода-кодагыларыгызның теләкләрен матур җыр дәвам итә. Бәхетле булыгыз.
бер аппак сеңер. Еллар безне җиңә алмас бирешмәле, әй син күңел, бер җыр булып мәңге яшәр туган җанлы